Kart babam uzak yıllar düşegen baskan itek. Min de suyunu edim ele. Şol itiklerine kiyip. Cemile abla benim 8 yaşkına bulsa da borsana da ölgürmün. Arap dilinden isimlerim namussuz anladı. Üstlerimde yaşam tuğan dilini öğretim. Kuva күңелледәре хәтта спектакльләрдә биктереп, төпрәләрне башкарам. Хикмәтле фикеремне халкыма сәхнәләрдән җиткерәм. Кирәгикән матур итеп, шыгырда сөйли белән. Кирәгикән сигрәп киеп, токмаклар сөйләп бирәм. Теләсәгез матур итеп, әкияттән сөйлим. Әгәр инде сорасагыз, татар җырларын көйлим. Шәҗәрдәге исем миндә 8 китмәсен бердә. Үз исеме лаклаганнан шәшәк атар иде дә. Дин бабайның 3 улы булган. Шуның уртанчы улы минем хәзерге бабам Фәниз бабай. Фәниз бабайның улы минем әтием Фердинанд. Акыллы һәм тыйнак баласына куандырып, Ходай насип етсен миңа яшәргә ялкын булып. Киләчәктә гаиләмнең терәге, 7 буын бабаларның шәҗәрәмне өйрәнәм, хурланам алар белән. Бию түгәрәгендә бик теләп шөгыльләнәм. Gülgeyim, sümbülgeyim, yokluyor iken. Yoklu ide, yoklu belki, belki belli bel. Belli kesip koyan gitken et kesem Dimeşege şilekem ay suluğa bulekem. Bozga düştük, bağlaşadık, kiletke kırdık, moylaşadık, öйге mindik, öйре içtik, koyuğa düştük, su içtik, bir toktağa dizildik, kişke kadar yük bulduk, ağzını yap da yok. Bizden asayı bulsun, ve aleykum esselam.
biz kaynar serem, birden biz